Менә куркалар алар. Машиналарны төшереп барсаң. Видеосвидетельство. Хатта берсе шифахана янында китереп куйган бер машинасын. Анда медицинский бар бит теге неотложка дигән нәрсәләр бит баралар, кеше ширләсә шалтырата. Берсе чыга алмый, бу шоферлар куркып тора. Мен төшерә башлаган, мен сине тотып кыйныйм соңыдан, нәрсә дип, менә кешенең кабахәтлеге, синең менә мин уйлап торам, әгәр син туганыңа ул машина чыгып барса, туганыңа, Аллаһ Тәгалә кайсы вакытта шулай әйтә инде, туганың ширләп ята мәсәлән, ул кыланып чыгармый әллә кем булып. Шул юл буена куйган машина чыга алмый анда. Хатта мен әйтәм. Шул үзенә килеп чыкса шунда, әле юлда бирмиләр мәсәлән, китеп баралар күлешеп, имеш машинага юл бирмиләр алар. Тагы нәрсә? Бу тормышта бит төрле хәл менә сөйли башлаган, искә төшкән тагы берсе. Менә кызып киттем дә, оныттым инде. Бер заман әйттем бит, ул менә бәхетле кеше ул усал булмый. Чөнки ул битараф бер кешенең итлегенә, сүзләренә, ул үз бәхетенә, әнә мәсәлән, алыгыз кошларны балларына оясына утырып, ары өскә тик төкереп кенә утыралар. Кем анда нәрсә сөйли, кем нәрсәне шул шикелле бәхетле кеше шулар нитәләр. Әгәр дә кешенең тормышы уңмаса, гел ачуланып, әллә нәрсә тик яман сүзләр сөйләп нитеп бирсә, ул инде бәхетсез, аларны кызганырга кирәк, ягъни жәлләргә дә битараф карамаска алар үзләрендә теге яңа әйтәс килә. Нигәдер беләсезме? Әллә мин 3-4 җирдә эшләгән күрә булган университетта укыганда җирдә укып бирдем, эшләп бирдем. Малайлар эшләмидер. Шуңа күрә теге урыс кызлары игътибар итеп хөрмәт күрсәтәләр. Арасында берсе генә Орлова дигән фамилиялы миңа шул ни. Әйтәсем килә, алар теге Оля дигән, алар нигәдер менә шулар миңа исе ничектер алар кызыксыналар. Татарларда әйтмим инде нинди исемле. Менә мин шул теге урысча әйтмешли закономерности шунага күзәтте, күзе игътибар иттем. Монда да шул теге. Хатта мин ничә тапкыр әйттем, шулар шул исемле нигәдер миңа хөрмәт белән карыйлар. Мин аларга инде алай бик битараф. Балачактан безне инде шул теге бүтән милләт кеше, бүтән дин кешесенә бик карамагыз, итмәгез, кул булмагыз дип әни мәрхүм теге дуалар күп булгандыр. Шуңа күрә дәсе. Инде берсе генә шул миңа тик гел котырны берәрсә сөйлидер, мин әйтәдем. Захлебнешься своей жилчью, когда дип шул әйтеп кенә куйдыр. Чөнки кеше арасында беләсезме ул, кеше сиңа теге татар халкында әйтәләр, таш атсалар, аш атты, менә вакытында мин теге депутат кашыгас килгән, ул шуңа инде вице-мэр булып бирде. Ул вакытта инде вице-мэрга килгән, лицемэрга инде, чөнки мин ага өйдән чыгып, анага барып, Исаин йөрдек, депутатлыкка ярдәм итеп анарга акча түләүле. Акчасы китте калды инде, ул әйтәс килми, мен өйдән иренеше шунда барып нитәдем. Шунда ветераннарны җыйган да, бер ветеран теге конкурентының вәкилеме алды да теге ни икенче кандидат исеменнән тотынды безне сүгергә, мине шул теге кандидатны, мин бит инде доверенное лицо имеш. Мин уйлап тордым. Мин хакым бар кызу әйтергә, аны рәнҗитеп бер ябыштырып куйырга, мен әйтәм, шушында утырган халык карый, кеше сиңа астагфируллах бугатты. Син анарга инде шулай атсаң, син анардан шул дәрәҗәсенә төшеп, син анардан шул тиң буласың. Шуңа күрә өндәми калдым мин. Яри, әйтә бирсен кешенең ни. Теге бер элек борынгы заманда әйткән бит берсе. Ни бигрәк инде артык сөйләгән, мин ышанмыйм да инде шулай. Я отдам жизнь, чтобы только он мой нәрсәме оппонент мог высказать свою точку зрения. Ну, вакытта бәлки алар бер-берсен хөрмәт итеп, инглизчә алар шундый иплегенә сөйләгәндер бәлки. Шунда ышанам. Хәзерге вакытта бит ул сине сүгән итә, тырыша сине кимсетергә, белмим, ничек анарга сүз бирергә була мәсәлән. Шуңа күрә мин әйтәс килә, ул вакыт үзгәрә, теге о темпор, о морости, о времена, о нравы. Мин нәрсәдән сөйләп киттем? Нәрсәдән сөйләп киттем, җәмәгать?
Әйе, мен айттым, менә кеше әгәр дә бәхетсез булса, ул шул нитә, кошлар өстә утырып, алар бәхетле, балалары бар. Әнә күрдегезме? Ул карга да мәсәлән. Әле мин карга кышкыра, ни бала чакта без далада урман астында бераз будка торадыр, кәҗә көтүен көтәдер шунда. Шунда торып, ул вакытта урманга кирип китсәң, каргалар өстеннән бала чакта куркасың бигрәк. Хатта мин тәрәзәдән караган, монда да торган квартирада бер псине артыннан кудылар, алар бигрәк. Ана шуны теге мин беләсезме? Ике видеоны мин багышлаган идем шул теге казымәсе турында сөйләгән идем. Казымәсенә безнең битарафлык турында. Шул әйтәс килә, шул казымәсендә мин килдем дә ханымга әйтәм, бер мәйтәм, беләсезме, ул менә без истә казлар бездә, алар йортта куркып бездән качып йөридер. Балалар бәбкәләре булса, алар сине куркмый, сиңа бәйләнә. Икенчедән, иң мөһим нәрсә шунысы, алар беләсезме, мен әйтәм, бүтән вакытта курка бездән, монда кыш көнне карават астында шунда йомыркада утыралар, ялар, мен әйтәм. Шунасын йортка чыгасы килсә, су эчәргә, җим ашарга, дип, без аны инде ике бара нигә ишеккә. Кайдан аңлый, куркмый синнән, куркмый, менә өйгә килеп, бездә өйдә торып, шунда чыгып, йортка су эчеп, җим ашап кайтадыр. Берсе ханым сөйли миңа, исемдә ди, безне алар ди, шул карават астында аягыбызда чиметтәләр иде, хатта ди. Мен әйтәм, кара әле. Шул әне минем балам, булачак балаларыма тимә дип. Бездә юк, бездә андый ни. Кемдер әйтәм, менә псине дә ди, усал ни. Юк, миндә усал булмады псиләр беркайчан да. Ал әйтәс килә, шул алар сизеп тора, хатта. Менә псине кемдер ничек тәрбияләргә белми, ул ди төшеп куя, чыккан яри, тырный ди, тагы нәрсә эшли ди. Мин беләсезме, бер кызыксынсагыз, мин бер видео сөйләрим, ничек кызык ул пси ничек тәртипкә керде, алар акыллы икән, алар тик ялкау икән, алар аңлыйлар, алар әйткәнне. Хатта бер. Вот. Менә монда ничә 2,5 минут. Рөхсәт булса сездән шуны сөйлим инде. Мәсәлән, пси минем мендәргә менеп ятадыр, мин аны урышадыр. Шунас карасам, бер качан мин фотога да төшердем, ышанмасагыз. Халык ышанмас дип. Башыңга куеп яткан. Күрдегезме? Шунас мен урышадыр. Син хайван, мен әйтәм, ни кытырып йөрисең төн буена, көндез йоклыйсың дигәнем. Кайдан төшенә ул менә? Кич белән минем яныма ята. Иртә белән турып китә. Шунасы теге ул бит кеше зарлана, менә ул пси ди, тырный бөтен җирдә нәрсәне ди. Мине аны беләсезме, ул диванны тырныйдыр, мен китердем дә. Башта ни бер агач, нитеп куйып бәйләп куйдым. Кирәкмәгән агачны, бер диванның, бер нәрсәнең урныкның бер аягына. Шунасын теге псине алып килдем, теге диван тырнаган җиренә, материалына. Күтенә суккаладым. Шунасын алып килдем дә, тырнаткан булып, шунас күтенә соктым. Шунасын алып бардым да, мен аны, ул псине теге агачка аякларын китереп, тырнаттырып, башын сыйпадым. Беләсезме, шулнан соң вакыттан ул шул тик агачны гына тырный башлады. Тагы күп нәрсәләр булды шул. Менә хәр искә төшмәй инде ул, әйтәс килә. Хатта ул буштан бушка безнең Пәйгамбәрбез галейһиссәлам псиләрне яратмагандыр инде. Шундый акыллы дип чисталар, бердән ни алар теге чистада тагъараты сындырсалар, беләсезме, күмеп куялар әле, хатта күмеп куялар. Сасып пешереп ятмасын дип. Менә шулай әйтәс килә. Шундый тәртипле җәнлекләр. Но ачуланмасагыз, ул теге өстәлгә менәләр алар. Мин аларны бәләкәй чагында өстәлгә менсә, бер яхшына урып куям. Инде алар гомер буена менмиләр өстәлгә, беләләр, ул ярамый. Кайсакта шундый ач булалар инде алар гел туймыйлар алар теге. Гел шул ни әни мәрхүм рөхшәт булсын, теге сөтле чәйгә манчып, ипине ташлыйдыр. Дөньяда ашадың, күк күзләрен күкәйдә итеп куя, утырасың ди, дөньяда ип яшадың ди. Туймыйлар шулай. Тагы берсе, вакыт узып бара инде. Мәктәптән кайтсам, әни мәрхүм әйтәм, пси нигә ул балаларын ташлый чердакка ди. Ул ди, бала бәбиләгән, урышкан им ди, шкафта бәбиләгән. Шунда куркып ди, ташлый башлады ди. Исән сау булыгыз, игътибарыгыз өчен рәхмәт.